Мадла төне буена шуны пешереп. Наверное, новогоднее настроение, рождественское настроение. Да, я сейчас каждому буду раздавать скалочки. Собирайте меня. Бу чараны без Раштуа бәйрәменә багышладык. Хәзерге вакытта без балалар белән һәм зурлар белән ясыйбыз имбирный печенькаларны. Бик тә күңелле уза, кызыклы. Бүген безнең менә ике көн алдан монда имбирный домиклар, именно йортлар ясадык. Ә хәзерге вакытта печенькалар. Иртәгә һәм берсегөндә тагын булачак. Әти-әниләр дә балалар белән рәхәтләнә. Алар читтән карап кына тормыйлар, алар безнең белән бергә эшлиләр. Бераз әтисе белән әнисе, ул кызы, мәсәлән, абыйлар да рәхәтләнеп иркенләп ясыйлар. Я уже не буду на этом. Давим, давим и раскатываем. У нас раздавили, да? И теперь берем скалочки. Сабыр музее урыны сайланды менә бәйрәм аркасында, Раштуа бәйрәме буларак. Шуның өчен менә 5-6 көн безнең монда узган. Минем уйлавымча, татарлар мөселманнарга киләләр, чөнки ризык пешерү инде бергәләп, күмәкләшеп, бездә бит Татарстан гомумән толерант республика. Бездә һәрберсе, һәрбер халык, һәрбер религия бергә. Безнең мастерскоебыз Зинина 1, ул менә Парк Горького кырыенда. Шулай ук безне контакт алырга мөмкин. Бу мастерская братьев Васильевых. Анда төрлечә безнең чаралар үтә, балалар белән кулинар студиядә генә түгел, анда гончарный мастерскойда да булырга мөмкин, мультипликация мастерскоенда шулай ук булырга мөмкин. Анда күп кызыклы. Без инде бер елдан артык эшлибез. Яңа ел бәйрәмендә күп халык, бик күп, чөнки балаларның каникуллары. О, все хорошо, это Да? Там у нас как раз мне женщина помогает. А потом уже взяли сделать такие шаблоны. Пекла печенье. Ну, сначала делала тесто, а потом мне очень понравилось. Очень понравилось, очень интересно. Имбирные пряники, печенье со своей дочерью. Уже всегда время проведенное вместе с детьми заряжает энергией. Сейчас.